Узган Азнала Елайыр районында Асылташ яшьтәр мәгариф форумы оештырылды. Йыйындың үзенчәлекләре, йомгактары турында без алдагы көндәрдә һөйләшербез. Был иртәлә студиябыз кунаклары белән ошо форумда катнашкан вакытта урман янгындарын һүндерү эшләре турында әңгәмәләшергә исәп тотабыз. Бездә кунакта Айбулат Ямилов, Гайнислам Атаңгылов һәм Камил Абдуллин. Сәлам егеттәр, хәерле иртә. Хәерле иртә. Кәйфтәр нисек? Яхшы. Узган Азнала 5-8 августта үтте бит инде был форум. Беренчедән без сезгә афарин дип әйтәбез, чөнки һез куркмаенса форумның тәүге көнендә үк ут менән көрәшергә сыгып киткәнегез. Нисегрәк булды был хәл? Һөйләп ебәрегез әле. Бу 7 август көнендә Васильевка ауылы кырында ут яна башлаган, пожар башланган. Һәм инде администрациядан Борис Николаевич Мелкаедов безгә шул хәбәрне әйтте дә, һәм без егетләр белән үзебезнең организаторларга әйтергә мөмкин булдык, предложить съездить. Һәм инде 12 егет организатор составыннан гына барырга булды. Һәм алар менә Камил барды, Айбулат үзе барды. Мин инде 8-нче көнне уже форум бетер алдыннан киттем квадрокоптер белән, һавадан төшерергә инде. Менә 12 егет Васильевка авылы кырына ушакны, янган ушакны китертмәделәр. Сынапта был куркыныч хәл, бына интернет селтәрендә лә яңалыктарда ла күзәтеп барабыз. Әлеге вакытта кайһы бер ирекмәндәр төнге сменадан кайта, кемдәрдер китә, бөтен сменага. Һәм бына афарин егеттәр, әйтергә кирәк, хөрмәтле телевизор караслар, бу егеттәр оештыручылар, улар форумда үзләре оештыргандар һәм форум турында һөйләшеп үтәйек әле. Нисә кеше гомумән был форумда йыелды? 150 катнашучы һәм инде 50 оргсостав кешеһе булды инде. Тулыгынса 200 кеше, чөнки Потребнадзор шушы әйтеп әйтте, 200-дән ашу кешеләрдә апарга ярамай. Әйткәндәй, безнең һәрбер оештыручы һәм катнашучы ПЦР яки вакцина менән килде. Шуның өчен бу коронавирус турында уйламаска мөмкин, чөнки һәрбер кеше бездә якланган булды. Һәм у яктан без уйланыгында һәм тулынса сара һаватында үтте бит инде, без анда зур гына шатер куйдык һәм шуның эчендә һәрбер сара үтте, куркынысы юк. Шуга яхшы итеп үткәрдек дип уйлыйм. Әйткәндәй, һез кайһы урында үткәрдегез бу форумда? Елай районы дуслык лагере эчендә һәм инде шулай администрация, Елай районының администрациясына зур рәхмәт әйткәнбез, чөнки алар безгә шул тиклем яхшы площадка бирделәр, яхшы сәхнә куйдылар һәм инде без аларга мәңге рәхмәтле буласакбыз. Һәм бына янгынга килгәндә ни тиклем хәвефле янгын бына һез яшьтәр һәм нисек безгә аңлатыр инегез? Тамашасына. Камил бирде. Без волонтерлар менән бергә янгынды һүндерергә сыктык. Янгын бара. Бәлки ошо янгынды һүндерер өчен тәҗрибә кирәк. Чөнки минең уйлавымча янгынды һүндерү шахматтар һымак стратегия кирәк. Әгәр дә бөтә янгынды һүндерергә кирәкмәй, чөнки унда тракторлар һөрә, шулайтып янгын барала, трактордан һөргән ергә yetkәндә, шунда уны контролировать итәргә кирәк. Шугала ошо мәлдә кеше кул етәлә, барыбер теге МЧСниктар бернидә тәҗрибә булган кеше ошоны карап әйтергә тиеш. Ошо вакыйгага минең уйлавымча төрле белгән лидерлар кирәк дип уйлыйм. Аңлату эшләре алып барып. Специалистлар. Әйткәндәй, без сөйләп эфирдан һуң янгыннар ягына сыгабыз, Елай районы, Хайбулла районына шуга эш катнарга. Һез ирекмәндәр рәтенә лә инеп киткән һәгез инде егетләр. Афарин һәм бына әйтеп үтте бит инде Камил, аңлату эшләре алып барылырга тиеш дип. Булай гомумән, димәк, алып барылмай аңлату эшләре волонтерларга. Юк, алып барыла. Безнең егетләр пожарны сүндерергә китер алдыннан безгә инструктаж үткәрделәр. Алар лагерда башта инструктаж үттеләр, һәм инде менә нигә барып җиткәчтән соң урманга аларга тагы да инструктаж үткәрделәр. Һәм инде алар әлбәттә утка сикермәйләр, жараграк торырга кирәк, турыга утка сикерсәң пользасы булмай. Шуга кешеләр тәкәми дигәндәй, шуңа күрә
башың белән уйлап йөрергә кирәк, чөнки ут ул уенчык түгел. Әйе, слапта диван критиктары олар берді һәле, бына егеттер үз күзләреннән барып күреп кайткан, утты һүндерүгә лә үз өлешен индергән. Әйткәндә, бына һин квадрокоптернан бардым тинең. Был янгын осрагында квадрокоптерда ярдәм итәләр, әйеме? Кайда янгын сыккан? Менә безнең бит инде Башкортстан таулы ер, урманлы ер, шуңа күрә бер җирдән икенче җиргә күчкәнче күп вакыт үтә. Тауларны урап үтәргә кирәк, икенче җиргә барып җиткәнче. Менә инде квадрокоптер белән һавага 500 метр өскә менеп, кызугына карап, кайсы якка табан күбрәк кеше ибәргә кирәк дип, шул направлениене определять итеп, кызурак учакны сүндерергә була инде. Без инде Новоалександровка янында утны пожарны сүндердек, анда встречный пал ебәрдек инде. Администрация белән бергә җирне сөреп башта яңадан ут яндырып, килгән утка встречный пал ебәреп сүндердек. Был ысынлап та уйландыра, был эштә уйланыгызмы, әгәр дә икенчеләй теге встречный ебәрдем тинегез бит инде утка каршы ут ебәрү, ул нисек? Бында бит ике ягы ла бар, әгәр дә ул икенче якка таралып китә. Ну, без инде Камил, сездә встречный пал ебәрдегез инде. Менә 10 метр, 15 метр волонтерның санына карап, безне бастырдылар да. Кем ранец белән, кем көрәк белән, кем ни белән, ветка белән инде ушакны тиякка күчмәсен, да, китмәсен дип, безне бастырдылар һәм без контроль итеп тордык инде. Вот. Афарин егеттер. Һез кулыгызга нинди инвентарь алдыгыз һуң? Көрәк. Ислам һиндә көрәк. Мин у вакытта форум янында калдым, чөнки форумда калдырга ярамай, Айбулатман камен барда. Форумда ла алып барырга кирәк. Әйткәндә, егеттер, әйдәгез әле үзегез белән таныштырып үтегез әле, кайсы яктан һез һәм кайда укыйсыз? Һез бит студенттар, Айбулат. Мин бу елны УГАТУны бетердем, 4нче курсны бетердем, үзем Илеш ягыннан, Илешский районнан, Юнны авылыннан булам. Ислам? Мин инде почти УГАТУнан, бу инде Башкорт дәүләт университеты, 3нче курста тамамлана, һәр 4нче курска барам инде, үзем Хайбулат районыннан булам. Шул без инде Айбулат менән Яшь якташлар берлеге ассоциация директоры һәм президенты булабыз. Шуңа күрә безнең тәҗрибә бар һәм инде ошондай форумда беренче тапкыр үткәрәбез. Әмма ләкин минең уйлавымча без шул тиклем яхшы үткәрдек. Һәрбер катнашучы бу инде иң яхшы республикаларга форум дип әйтә һәм без бөтә оештыручылар командаһына рәхмәтебезне yetkерәбез, чөнки һәрберебез афарин дип уйлыйм. Шундай катмарлы эш башкардык һәм яхшы итеп тамамландык. Афарин һәм Камил? Минең исемем Камил, мин дә Хайбулла егете, Ислам Хумак Уфа нефть университетында укыйм, беренче курста. Ошо организациялар мин 18 елдан Айбулат менән Ислам менән бергә без командала, бергә эшебезне башланык. Хәзер мин дә форумдан организатор булып бардым инде. Афарин егеттер, ысынлап та яшь булуга карамастан да шундай зур эштәр башкарасыз, проекттар яклашырга ярдәм итәһегез. Әйткәндә, бу форумда нисә проект тәкъдим ителде? Безнең форумда конвейер проект дигән бүлек булды инде һәм унда 13 проект йыелды. Проекттар шул тиклем көчле булды. Мин катнашучыларга карап, хокланып тордым, чөнки ул региональный түгел, федеральный уровеньга бара торган проекттар һәм шул тиклем шатмын шундый катмарлы эш алып барганлыгы өчен. Безнең призовой фонд 65 мең булды. Һәм инде күп кенә проекттарды билдәләп, уларга бу акчаны бүлдек инде. Һәм улар менән киләсәктә яхшы эш алып барыр дип ышанабыз. Хәзер моны бөтә отчетларда биргәс, бу грант ингән кешеләр менән без инде эште башлабыз. Әйтеп китәм, кем бу грантларда иңде. Шулай итеп, Айсу Режапова дигән кызыкай мозговой финансовый мозг дигән проект менән 20 мең еді. Алия Сахапова Свинка Папа дигән мультфильмды башкорт теленә тәрҗемә иттерү проекты менән 20 мең еді. Гүзел Мулабаева ул инде интерактивный рабочий тетрадьләр башкорт телендә эшләү бик кызык проект һәм инде уны ул 15 мең еді һәм Резида Тухватуллина дигән катын ул инде 10 мең еді үзенең проекты менән. Унан башка Луиза Галиуллина, шулай ук Айсу Режапова
һәм еще бер кешене кызганычка каршы оныттым. Бу кешеләр инде билдәле күренекле кешеләрдән наставничество алдылар. Тимәк инде улар менән Тамьян Габитов, Дом дружбы народов һәм фонд по сохранению башкирского языка, по сохранению и развитию башкирского языка улар инде бу проекттар менән эшләячәк һәм инде улар тамамлайдар. Барыһын да һөйләп үтмәйек, сөнки килә һатнала без һәдәмә янә осрашасак, бит инде был форум турында тулыһынса һөйләшәсәк, бит уның максаты, үзенчәлекләре һәм һәрбер проектка тукталып китергә ниятләнәбез. Зур рәхмәт егетләр, һез афарин.